Сәлам, дуслар! Сәлам! Җәй ул матур чәчәкләр. Һәм тәмле җиләкләр вакыты. Дуслар, карагыз әле, Әлфия апа безгә нинди матур кул эше әзерләп куйган. Әйдәгез аны бергәләп ясыйк. Башладык. Дуслар, бу кул эшен ясар өчен безгә төсле, катыргы яисә төсле кәгазь, кайчы, кара маркер, гади карандаш, җилем карандаш, түгәрәк формадагы берәр предмет кирәк булачак. Иң элек кызыл төстәге төсле кәгазьне алабыз һәм түгәрәк формадагы предмет ярдәмендә 6 түгәрәк сызабыз. Хәзер кайчы ярдәмендә аларны кисеп алабыз. Менә шундый матур 6 түгәрәк килеп чыкты. Яшел төстәге төсле кәгазьне алабыз һәм аның артында 4 яфрак рәсемен ясыйбыз. Шияләребез өчен кирәк булган сабакларны да сызып куярга онытмыйбыз. Рәсемнәребезне кайчы ярдәмендә пөхтә итеп кисеп алабыз. Дуслар, хәзер кызыл түгәрәкләрне менә булай итеп урталай бөгәбез һәм бер-берсенә ябыштырабыз. Хәзер бу кызыл матур шияләребезне нигезгә ябыштырасы калды. Әлфия апа киселгән рәсемнең өлешләрен ясап карый, башта билгелибез, аннары инде җилем карандаш ярдәмендә ябыштырабыз. Дуслар, әйдәгез әле бу кул эшенең матур кисәкләрен ябыштыра, шия турында җәйге рәхәт видео карап алыйк. Эшли карагыз. Бу шия. Күпләр аны җиләк дип уйласа да, шия шып-шын җимеш. Ул шия агачында үсә. Шиянең сары, ал, кызыл, куе кызыл төстәге төрләре билгеле. Тәме дә әшкелтемнән баллыга кадәр төрләнә. Шиядән кайнатма һәм компот ясыйлар. Шия кешеләргә 2000 ел элек үк таныш булган. Башта ул кыргый табигатьтә үскән, ә 7нче гасырда аны бакчаларда үстерә башлаганнар. Шия файдалы витаминнар чыганагы. Ул канны чистарта, организмны зарарлы матдәләрдән арындыра, йөрәкне ныгыта. Салкын тигәндә тизрәк терелергә булыша, югары тән температурасын төшерергә ярдәм итә. Организмның авыруларга каршы тору сәләтен үстерә. Әмма аш казаннары авыру кешеләргә шияне саклык белән генә ашарга кирәк. Шия суы тешләрнең эмален нечкәртергә мөмкин. Шуңа күрә шия ашагач, авызыңны шайкатып алырга онытма. Менә шундый тәмле, матур, татлы һәм файдалы икән безнең шиябез. Ә без эшебезне тәмамлыйбыз. Рәсемнең өлешләрен матур итеп нигезгә ябыштырып бетерәбез. Дуслар, яфракларны ябыштырганда, аның бар өлешен дә ябыштырып куймагыз, бары тик очларын гына ябыштырыгыз. Бу очракта безнең рәсемебез тагын да күләмлерәк һәм матуррак килеп чыгар. Кара маркер алып, яфракларга матур бизәкләр ясыйбыз.
Дуслар, менә шундый матур кул эше килеп чыкты. Без аны төсле кагаз һәм төсле катыргы ярдәмендә башкардык. Төсле кагаздән шундый матур күләмле шияләр ясадык. Бу рәсем җәйнең матур истәлеге булып, безнең күңелебезне күтәреп торсын.